Бұл күнді Баймақтың 4-нче лицейына каршылыксыз гына инеп китү мөмкин түгел ине. Ярай, һанау имтихандары каникулдарга тура килгән. Шулай булуга карамастан барыгы ла еге көнендәге кебек. Укучылар тимер эзләү приборлары аша үтә, был процедуралар мотлак үткәрелә торгандарга ине. Шулай ук шәхес таныклыгы һыу һәм шоколад. Был әле һынау гына булһа ла 11-нче класстар имтихандарга бик етди әзерләнгән. Дөйем талаптарды бозган күренештәр булманы. Еге алдыннан балаларга линейка үткәрелде, унда имтихандар оештырудың тәртибе, кагыйдәләре хакында һүз алып барылды. Дәүләт имтихандарына әзерлек безнең план рәвештә алып барыла. Без сентябрьдән ук әзерлек эшләрен башланык. Быга тиклем без һәрбер мәктәпләрдә ата-әсәләр менән җыелышлар үткәрдек, укучыларны сакырдык. Уларның һәрберенә бердәм дәүләт имтихандарының шулай ук 9-нчы классларда үткәрелә торган имтихандарның тәртибе белән таныштырдык. Барыһы 302 бала рус теленнән имтихан язалар. Был безнең киләһе май аягында һәм июнь аенда була торган имтихандарга әзерлек булыр дип уйлайбыз. Бөтә аудиторияларда ла онлайн режимда видео күзәтүләр эшләнә. Шулай ук кесә телефонын файдалану мөмкинлеге лә юк ине. Имтихан барлыгы 3 сәгать бара. Әйтергә кирәк, математика буенча репетиция экзамендары язгы каникулдар осырында үтәсәк.